көндә минем китапларым популяр икән, мин аның сирен шунда күрәм. Китап укучының акылын тәрбияләргә тиеш, һәм әхлагын үстерергә тиеш. Китапны укыганда укучы үзенең блокнотына китаптан үзенең акылын үстерә, тормышында куллана торган акыллы цитаталарны язып барырга тиеш. Мәсәлән, шәхсән мин үзем шулай. Һәр китаптан мин үземә акыл эзлим, акыллы сүзләр эзлим. Шул геройның матур сыйфатларын үземә алырга тырышам. Тазару бит инде ул дөрес матур әйбер түгел. Безнең мин иртәгә турган бер гимнастика ясыйм. Һәм безнең өйдә безнең тәлинкәләребез бәләкәй. Бәләкәй матур тәлинкәләр. Һәм бик яратам матур савыт сабаларга әһәмият бирәм. Менә безнең 10 сервис бар, 10 чәй сервизы. Мин аларны ай саен алмаштырып торам. Шу 10 чәй сервизы. Безнең өйдә русча сөйләшкән бер кемдә русча сөйләшмәй, татарча сөйләшәбез. Безнең өйдә нәтиҗә саклау дигән тибогыман юк. Бу заман кешесе 3 тел белергә тиеш. Мәсәлән, без татарча өйдә сөйләшәбез. Хәзер мәсәлән Казанга барасың икән, рус кешесе белән син бер акцентсыз русча сөйләшәсең икән, син дәрәҗә күтәрелә. Бу татар хатын кызы минимум русча сөйләшә. Хатын-кыз гаиләсендә һәм инде җәмәгать урынына йөргәндә дә үзенең матур йөзе белән үзенә җәлеп итә бит. Матур елмаю менә без бит барыбыз дагы йөзе нурлы дибез, сөйкемле дибез. Сөйкемле матур хатын-кызга татлабыз бит инде. Икенчесе ялкау булмаска кирәк. Мин бу сүзне бик еш кабатлыйм. Хәерчелекнең башы ялкаулык. Мин шуңа күрә бу кеше социаль яктан авыр икән, тегеләр икән, булай икән дигән кешеләр артык жәлләмим. Чөнки ялкау булмаган кеше бөтен нәрсәгә ирешә ала. Сән Рөстәм Нәбиев Башкортстанның ике аягы юк. Ничек итеп яши? Мен шуны күз алдына китерәм дә һәм ялкау булмаса бу тормышта бөтен нәрсәгә ирешеп ала дип мен фикер белән яшим. Ит бәлешем безнең өйдә һәр җомга саен мин ит бәлешеп пешерәм. Бу безнең гаиләнең гореф-гадәтенә әйләнгән. Мин бик еш пешерәм атна арасында күз икмәк белән шушмак һәм тукмаш кисеп баш пешерәм. Өйдә безнең кибет тукмашын беркем дә ашамый, шуңа күрә мин һәрвакыт тукмаш кисәм. Минем соңгы укыган китап русча инде. Мин бит мөхәммәднең 63 яшь. Мин һәрвакыт үземнең баш миемне менә эшчәнлеген арттыру, үземне һәрвакыт менә камилләштереп тору өчен шундый русча китаплар укыйм. Ухадзам узган китапны укыйм мин менә һәрвакыт. Һәм Думы Богатей китабын укыйм, Хижина китабын укыйм. Америка язучысы. Ни өчен китапларны укыйм? Минем хәзер 12 китап чыгардым. Минем яңа форматка күчәргә җыеным Алла бирсә. Менә шушы формат минем нәкъ менә бүгенге кешенең бөтен кешенең дә бәхетле буласы килә. Шушы бәхет серләренең нигезләренә корылган китаплар чыгарасым килә. Минем иң яраткан язучым Габдрахман Әбсәләмов. Аңа конкурент юк. Тапмадым менә, миңа һәр яшь әйттем яшемне. Юк аңа конкурент Әбсәләмовка. Менә татар милләтенең иң матур кешеләрен Әбсәләмов язды. Аның һәрбер китабын ничә мәртәбә укысаң да өр-ягына укыган кебек кабул итәсең. Заман белән бергә атлау һәм дөньяга яңача карау.